Исәнмесез, Яңа ғасыр телеканалында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы, студияда Илгиз Шәккуров. Шығарылышның төп темалары. 15 меңнән артык кунак һәм 80-нән артык илдән җыелган делегация. Бүген Казан форумының рәсми ачылыш тантанасы үтте. Этот форум привнесет нам дальнейшее процветание наших стран и регионов. Казан Эксподагы халыкара икътисади форум турында Илдар Сафиуллин. Хәләл бизәнгечләр, спорт өчен мөселман киемнәре һәм медитация өчен җайланма. Без бит инде үзебез дә мөселман, шуңарга үзебезгә без хәләл продуктларны, үзебезгә хәләл косметикаларны сойлап алабыз. Бөтен дөнья ислам илләреннән җыелган хатын-кызлар тагын нәрсәләр турында сөйләште. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Казан һәм мондагы чаралар турында бөтен дөнья беләчәк. Без соңгы журналист киткәнчегә кадәр монда эшлибез, аларга ярдәм итәбез, консультатив ярдәм күрсәтәбез. Халыкара дәрәҗәдәге форумда 700 журналист эшли. Алар нәрсәләр турында язалар. Тулырак Инзилә Хөсәйнова. Бүген һичшиксез хәзерге Татарстан тарихына кирип калачак. Бүген баш калада Россия Ислам дөньясы Казан форум халыкара икътисади форумы ачылды. Ул зурлыгы һәм катнашучылар саны ягыннан 2013 елда бездә узган универсиадага тең. Форумда быел 15 мең кеше катнаша. Делегатлар 85 илдән, Россиянең 84 төбәгеннән җыелган. Аның 1500-е чит илдән. 100 кешедән торган зур делегацияләр Азербайҗан, Иран, Малайзия, Таҗикстан, Төркия һәм Үзбәкстаннан килде. Форум Казан Экспоның 20 мең квадрат метр мәйданында үтә. Бүген биредә 200-дән артык чара узды. Сессияләр, түгәрәк өстәлләр, фикер алышулар. Беренче көннең эшлекле программасы 70 биттән тора иде. Татарстан рәисе Казан форумдагы вакыйгалардан тыш та дистәләгән очрашу үткәрде. Форум өчен бөтен дөньядан килгән 700 журналист яктырта, бары тик безнең каналдан гына 40 хәбәрче эшли. Бүген иртән Россия Ислам дөньясы Казан форум халыкара икътисади форумы рәсми рәвештә ачылды. Казан Экспода көне буе төрле темаларга фикер алыштылар. Рөстәм Миңнеханов бу көнне чит илләрдән килгән кунаклар янында уздырды. Быелдан башлап Владимир Путин карары нигезендә Казан форумы федераль дәрәҗәдә үткәрелә торган вакыйга булып тора. Аның төп максаты ислам илләре белән элемтәләр җайлау, булган хезмәттәшлек юлларын ныгыту. Казан Эксподагы күргәзмәдә 150 оешма форумда катнашучыларга хәләл товарын тәкъдим итә. Эшлекле программаның ничек башлануы турында Илдар Сафиуллин. Халыкара форумның дога белән башлануында ук тирән мәгънә бар. Монда ислам дәүләтләреннән кунаклар җыелган. Шуңа күрә барысы да шәригать кушканча башкарыла. Аларны Валентина Матвиенко видео элемтә аша сәламләде. Россия исламский мир. Россиянең ислам илләре белән хезмәттәшлектә бәяләп бетергесез тәҗрибәсе бар. Без бер-беребезне аңлыйбыз. Бу форум бик кирәкле. Ул безне берләштерә. Халыкара икътисади форум 14-нче мәртәбә оештырыла. Быелдан ул Владимир Путин карары белән федераль дәрәҗәдә үтә. Тантаналы чарада Рөстәм Миңнеханов белән Россия хөкүмәте рәисе урынбасары һәм форумның оештыру комитеты рәисе Марат Хөснуллин катнашты. Главный слоган наших мероприятий. Сезне халыкара форумда сәламләвебезгә шатбыз. Мондагы чаралар ышаныч һәм хезмәттәшлеккә корылган. Россия һәм ислам илләре арасындагы мөнәсәбәтләр икътисадта гына түгел, башка юнәлешләрдә дә ныгый бара. Әйтик, соңгы 3 елда Россия һәм ислам дәүләтләре арасында товар әйләнеше 30%-ка арткан. Бу үсеш дәвам итәргә тиеш. Рөстәм Миңнеханов хөкүмәткә теләктәшлек ислам илләренә зур ихтирам белән килгәннәре өчен рәхмәт әйтте. Я бы хотел поблагодарить президента Российской Федерации Владимира Путина. Особые слова благодарности организации исламского сотрудничества, с кем мы активно работаем, бизнесу, который здесь присутствует. Я уверен, что мы создадим вам комфортные и интересные контакты, и этот форум привнесет нам дальнейшее процветание наших стран и регионов. Икътисадның һәр тармагында хезмәттәшлекне арттыру өчен яңа юллар эзләргә кирәк. Бу хакта делегатлар иртәнге эшлекле аш өстәле янында фикер алышты. Анда Россия, Сирия, Төркия Берләшкән Гарәп Әмирлекләре вәкилләре катнаша. Рөстәм Миңнеханов үзгәреп тора торган дөньяда Татарстанның хезмәттәшлеккә әзер булуын әйтте. Я очень благодарен, что такой актуальный вопрос привлечения инвестиций обсуждается здесь, на площадке нашего казанского форума. Thank you very much. You are our brother. Хорошей работы вам.
Спасибо большое. Рустам Миниханов белән Марат Хөснөллин күргәзмә белән җентекләп танышты. Аны Татарстан стенды ачып җибәрә. Әйтик, Татнефть компаниясе экспозициясендә нефть аны табу алымнарда тәкъдим ителә. Алар яулыктан тыш көн күрештә кирәкле башка продуктлар да җитештерә. Также мы готовим уникальное производство Российской Федерации по производству пэт-нити, пэт-волокон, грануляров различного назначения. Күргәзмәнең мәйданы 20 000 квадрат метрдан артык. Чит ил вәкилләре үзләренә җитештерелгән продукция, милли кием салымнарны алып килгән. Заманча технологияләрне тәкъдим итәләр. Казан Экспода күргәзмәләр залында искиткеч эшлекле мөхит. Монда иң заманча технологиялар белән танышырга һәм иң татлы ризыкларны татып та карарга мөмкин. Менә мисал өчен хәзер без Төркмәнстаннан килгән делегация тәкъдим итә торган стенд янында. Алар белән аралашу өчен бернинди тылмаш та кирәк түгел, безнең телне бик яхшы аңлыйлар. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Сез монда нәрсә тәкъдим итәсез? Да, هو biz şu kun qo'v önümlerimiz huzurlayız Türkmenistan'dan getirdik. Onun için konserve önümler var, Hind kuş toplumunun şeylerde mantı börek. Türkmenistanda Агрохолдинг җитәкчесе Максат Ибраһимов Казанга зур максат белән килгән. Ул күркә итеннән хәләл ризык җитештерә. Аны Татарстанда да сатмакчы. Хәзер мөмкинлекләрне иренә партнерлар эзли. Бүген ит ризыкларын ул кунакларга да авыз иттерде. Халал заключаются не только Хәләл индустрия ул бит әзер продукция генә түгел. Йомырка чыгарудан башлап, товар төргәкләргә салынганчы тиешле таләпләргә туры килергә тиеш. Без бу эшчәнлекне барсында күрсәтәбез. Бу форум безнең өчен зур мөмкинлек ачар дип уйлыйм. Барсы да югары дәрәҗәдә оештырылган. Зинаида Мәмәдова Түркменстан милли киемен тәкъдим итә. Бу ядкәрләр безнең өчен кадерле ди ул. Һәр бизәк кул белән чигелгән. Во-первых, вышивка ручная. Беренчедән, моны киеп биредә басып тору бик зур горурлык. Бу киемнәрнең һәммәсе кул белән эшләнә. Ул гадәти киемнән аерыла, кадерлерәк, рухи кыйммәте зур. Индонезия вәкилләре бал алып килгән. Тәме татар балына охшаш, ләкин аерма бар ди кунаклар. Алар бу форумда 4нче мәртәбә катнаша. Надеемся, что в этом году тоже мы нашли. Без яңа партнерлар табарбыз дип уйлыйм. Узган елларда да килешүләр имзалаган идек. Эш бара. Россия белән без яхшы мөнәсәбәттә, монда зур теләк белән килдек. С Россией очень близко. Мы друзья. Халыкара форумның төп максаты ислам дәүләтләре белән хезмәттәшлекне ныгыту, хәләл индустрияны киң җәелдерү. Хәләл дигән төшенчә ул азык-төлек кенә түгел, яшәү рәвеше. Малайзия белгечләре монда беренче тапкыр килгән. Иң мөһиме тәҗрибә туплау диялар. The breakfast session, I believe. Без Татарстанда гына түгел, Россиядә дә тәүге тапкыр форум турында ишеткәч, читтә кала алмадык. Диджитал технологияләр белән эшлибез. Берничә компания белән таныштык инде. Безнең хезмәт аларга кызык булыр дип уйлыйм. Күргәзмәдән тыш төрле темаларга багышланган сессияларда һәм түгәрәк өстәлләр янында да тәҗрибә уртаклашырга, фикер алышырга мөмкин булачак. Инде ахырда чит илләрдән килгән оешмалар үзара хезмәттәшлек турында килешүгә имзада куярга тиеш. Илдар Сафиуллин, Алмаз Диятинов, Яңа гасыр каналы. Төньяк-көньяк халыкара транспорт коридоры үсеше. Казан форум барышында шул темага түгәрәк өстәл утырышы узды. Анда Россия хөкүмәт рәисе урынбасары Марат Хөснөллин, ил президенты ярдәмчесе Игорь Левитин, Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов катнаштылар. Бүген төп максат Каспий бассейнындагы илләр белән багланышларны арттыру диләр. Кавказ, Форсы култыгы һәм Һиндстан аша товар ташу. Хәзерге икътисади шартларда төньяк-көньяк халыкара транспорт коридоры хезмәттәшлекне арттыруга өстәмә этәргеч бирәчәк диде Марат Хөснөллин. Россия өчен әлеге проект шуның белән отышлы да. Нәтиҗәдә 2025 елга товар әйләнеше күләме 2 тапкырга артыр дип көтелә. Рөстәм Миңнеханов хәбәр иткәнчә, яңа транспорт коридоры Евразия транспорт каркасының төп өлеше булып тора. Хәзерге геосәяси шартларда мөһимлеге тагын да арта. Транзит маршрутлары буйлап портлар салу, индустриаль парклар төзергә кирәк булачак. В последние годы кардинально изменилась геополитическая ситуация. Мы вынуждены перестраивать. Соңгы елларда геосәяси вазгыять бик үзгәрде. Без логистика шелтәрен кабат корырга мәҗбүр. Шуның белән шөгыльләнәбез дә. Тагын 2 елдан товар ташу күләме 30 миллион тоннага артып, күрсәткечләр 2 тапкырга күбәячәк. 2030 елга 35 миллион тоннага. Дустана илләр белән бу юнәлештә эш актив алып барыла. Төньяк-көньяк транспорт коридорын булдыру шул яклардан кызыклы. И, безусловно, заинтересованы в дальнейшем развитии данного коридора. Развитие данного направления по-прежнему препятствует. Есть проблемы. Это не только нерешенные технические, экономические вопросы, но и политические, связанные с ровными отношениями ряда стран друг с другом, а также вопросы обеспечения безопасности и другие тормозящие вопросы. Республика Татарстан готова оказывать необходимое содействие реализации проекта
встроиться в данную международную транспортную систему. Мы были в прошлом году с визитом в Иране, мы увидели, насколько иранская сторона заинтересована в развитии данного направления. Также и в Туркменистане, также и в Узбекистане, в Казахстане мы эти вопросы обсуждали. Поэтому эти вопросы, они наиважнейшие. Россия хөкүмәте рәисе орынбасары Марат Хуснуллин Гарәп әмирлегенең тышкы сәүдә министры Тани Әхмәт Әл-Зиуди белән очрашуда да Төньяк-Көньяк проекты турында фикер алышты. Әңгәмәдә Рөстәм Миңнеханов катнашты. Ул Татарстан Россия белән Гарәп әмирлегенең хезмәттәшлеген ныгытуда ярдәм итә диде. Шәрәфле кунак Россияны үзенең партнеры дип атады. Төньяк-Көньяк транспорт коридорын булдыру элемтәләрне турыдан-туры җайларга ярдәм итә диде катнашучылар. Несмотря на неблагоприятную внешнюю конъюнктуру, Көнбатыш илләре йогынтысында дөнья базарындагы тотрыксызлыкка карамастан Россия һәм Гарәп әмирлеге арасындагы сәүдә-икътисади хезмәттәшлек ныгый гына. Соңгы 5 ел эчендә безнең илләр арасында товар әйләнеше 6 тапкырга арткан. Узган елга күрсәткеч рекордлы булды, 9 миллиардка җитте. Достиг по итогу прошлого года рекордной отметки в 9 миллиардов. Россия безнең илнең эшлекле партнерларының берсе. Татарстан белән хезмәттәшлек итүебезгә дә шатбыз. Соңгы елларда ике арада төрле юнәлешләр буенча эшләр җайга салынды. Мы будем активно работать, сотрудничать, и, конечно же, третий раз подряд наш друг приезжает. Это для нас большая такая история. Презентовали очень серьезный проект логистический. Это север-юг. Это во многом сблизит наши государства. Төньяк-Көньяк халыкара транспорт коридорын тизрәк кулланышка тапшыру мәсьәләсе Иран вәкилләрен дә кызыксындыра. Бүген бу сорауны алар Казан форумда күтәрделәр. Иран делегациясенең тагын нинди максатлар белән килгәнен без бу илнең ислам мәзһәбләрен якынайту буенча Бөтен дөнья ассамблеясы генераль сәркатибе Хамид Шахрияридан сорадык. Без Россия белән икътисади, мәдәни, сәяси хезмәттәшлекне ныгыту ягында. Россия мөселманнары диния нәзарәте белән дә мөнәсәбәтләребез җылы. Хәзер без Төньяк-Көньяк коридорын тоташтыру өчен барлык көчебезне куябыз. Көнбатыш илләре безгә карата да санкцияләр кертте бит. Хәзер без ул санкцияләрне бергәләп җиңәргә тиеш. Мондый дәрәҗәдәге форум кайда гына узмасын, аның рәсми вакыйгалар белән бер рәттән бара торган үз тормышы була. Керү-чыгу үзенчәлекләре, пленар утырышлардан бушап торган арада ял итү мөмкинлекләре, башка мәдәниятләр белән танышу. Бездә һәр кунакны чәк-чәк һәм эч-почмак белән сыйлыйлар, милли көйләр аша Болгар тарихын бәян итәләр. Форумга рәсми булмаган караш Рүзәл Шәрипов репортажында. Казан Экспо бүген иртәгә бу бөтен ислам дөньясыннан җыелган кунакларны кабул итүче урын. Һәм әлеге ишекләр безне әлеге даирәгә алып керә дә инде. Бу үзенчәлекле дөньяның үз кануннары да бар. Әйтик, берничә көнлек һәр катнашучы махсус теркәлү узып, менә мондый бейдж алырга тиеш иде. Монда керү нәкъ менә шулар аша башкарыла да инде. أهلا وسهلا في مدينة كازان. تفضل. Кунакларны төрле телләрдә сәламләп волонтерлар каршы ала. Әлеге залда төрле милләтләрнең үзенчәлекләрен, көнкүрешен күрсәтәләр. Менә Төркмәнстаннан килүчеләр намазлык киләмнәрен тәкъдим итәләр. Монда ук президентлары Сәрдар Бердимөхәммәдов сурәтен дә урнаштырганнар. Сенегаллар якты төсләрдәге милли киемнәр белән җәлеп итә. Без аларның намаз укыган вакытына туры килдек. Татарстан стендлары ике катлы булуы белән аерылып тора. Иннополис резидентлары да үз эшләнмәләрен тәкъдим иткән. Роботлар, нейрошилтәрләр, башкала кунакларын виртуаль күзлекләр ярдәмендә генә иң яшь шәһәргә сәфәргә алып чыгалар. Шушында ук үз көчеңне бай уенында да сынап карап була. Аны Казан егет-кызлары уйлап тапкан. Кешеләр бу уенны уйнап, шәригать кануннарын кулланып, бизнеста эшмәкәрлек белән шөгыльләнә алалар. Һәм шул вакытта да үзләренең гаиләләрендә акча белән эш итә алалар. Дини яктан финансовый грамотностьны үстерә торган уен белән таныштым бүген. Миңа бик ошады. Үземне Алла берсә тагын да үстереп, тагын да шул уенны ешрак уйнарга телим дип торам инде. Хәзер без форумның иң тәмле урынына якынлашабыз. Бу чатырда төрле илләрдән килгән иң яхшы ашсу усталары көч сынаша.
13 ислам хезмәттәшлеге иленнән 150 катнашучы милли ризыкларын да үзләре уйлап тапканнарын да әзерлиләр. Милли баш киемнәрен кигәннәр, эш урыннарына әлемнәрен беркеткәннәр. Сейчас мировое все смешивают. Без бирдә тәҗрибә уртаклашабыз. Безгә башка илләрдән кертелгән продуктлар белән эшләргә өйрәнәбез. Монда бит без хезмәттәшлек итә торган бөтен илләр килгән. Форум кунаклары аның һәр мизгелен онытылмаслык итеп уздырырга тырышуында сизәбез. Чөнки утырышлардан буш вакытта алар монда яңа дуслар, хезмәттәшләр эзли һәм инде Казан турындагы фикерләр белән уртаклаша. Монда кунакларны татар милли ризыклары белән дә таныштыралар. Мәсәлән, һәр катнашучы шәк-шәк һәм эш-пешмактан авыз итә ала. Казан Экспоны изге Болгар җиренең тарихына багышланган моңлы татар җырлары яңгырата. Аларны Әлмәттән кадим Әлмәт төркеме башкара. Болгар ислам динен рәсми кабул итү урыны булганга җырларны кунаклар аеруча бирелеп тыңлый, видеога яздыра. Бу җыр безнең милли көйләребезгә охшаган, анда таныш төрек сүзләрдә ишеттем. Гомумән бу җан җылысы бирә, тынычландыра торган көй. Янәшәдә генә төрки халыклар яшәгән тирмә урнашкан. Монда дөнья халыкларының борынгы музыка уен коралларын күреп, аларның тарихы белән танышып була. Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казандагы вакыйгалар турындагы хәбәрләр бөтен ислам дөньясына барып ирешә. Форум турында аларда чыга торган газетларга язалар, зәңгәр экраннардан сөйлиләр. Казан форумда 16 чит илдән килгән журналист эшли. Тунис, Сенегал, Мисыр, Иран һәм башка бик күп илләрдән җыелган хезмәттәшләребезне бездәге тормыш кызыксындыра. Күбесе Татарстанда беренче тапкыр, әмма кабат килергә җыеналар. Ни өчен икәнен Инзилә Хөсәйнова үзләреннән сорады. Малайзиядан килгән журналистларның репортаж әзерләгән вакытта бүген башкаланың Кол-Шәриф мәчетен, Казан гаилә үзәген, ширкәүләрне аларда да күрәчәкләр. Аснифат Хинануар дәүләт телеканалында хәбәрче булып эшли, тапшыруларны берничә телдә әзерлиләр: инглиз, Кытай, һинд телендә. Форумга кадәр башкаланың тарихи урыннарын төшереп алганнар. Sporting event before, so that's my only idea about Kazan. Без Казанны спорт шәһәре дип белә идек, ләкин монда килеп икътисадның зур үсеш алганын күрдек. Казан ислам дөньясының аерылгысыз бер өлеше икәненә инандык. Дөньяның төрле илләреннән җыелган журналистлар нәкъ менә шушы мәйданчыкта берләшән. Һәр өстәл саен компьютерлар, кирәксә принтерлар, эшләү өчен барлык уңайлыклар һәм шартлар да булдырылган. Чараларда катнашканнан соң журналистлар барлык яңалыкларны да ким дигәндә 10 төрле телдә шушыннан җиткерә. Мисырдан да бер төркем журналистлар килгән, аларны башкалада мәдәният өлкәсенә аерым игътибар бирелүе җәлеп иткән. Форумнан кала шушы темага тагын бер материал эшләргә планлаштыралар. Шуңа күрә әдәбият, сәнгать өлкәсе кешеләре белән аралашалар. Я вижу вот эту любовь и уважение к культуре Татарстана. Барлык биналарның да диварларында диярлек рәссамнарыгызның, шагыйрьләрегезнең сурәтләре эленеп тора. Сез тарихны онытмыйсыз, үзегезнең шәхесләрегезне кадерлисез. Бу урын чын яңалыклар студиясын хәтерләтәм. Утлар көйләнгән, кәнәфиләр әзер, кунаклардан интервью алалар. Әлеге мәйданчыкны форум өчен махсус ясаганнар. Ул 2 көн дәвамында иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр эшли. First time for me to visit Kazan. Мин туризм юнәлешен яктыртучы зур басмада эшлим. Казанга тәүге килүем оештыру югары дәрәҗәдә. Татарстан турында сөйли алырдай ачык кешеләрне очраттым. Мөмкинлек булса, киләсе елга да форумга килергә телим. Журналистлар өчен эшләүче медиа үзәкне Татмедиа Республика агентлыгы әзерләгән 80 кешелек эш урыны, ашап алу, ял итү өчен дә махсус мәйданнар бар. Медиа центрыбыз иртәнге 8-дән кичке 9-га кадәр эшли. Әмма дә ләкин инде журналистлар соңгарак калалар икән. Без соңгы журналист киткәнчегә кадәр монда эшлибез, аларга ярдәм итәбез, консультатив ярдәм күрсәтәбез. Шулай ук безнең медиа центрда пресс-конференциялар залы бар. Һәм анда сәгать сайын сессияларда катнашкан спикерлар белән брифинглар уздырыла. Спасибо, что нашли возможность. Бүген монда ислам дәүләтләре журналистлары белән берлектә медиа сессия узды. Анда хезмәттәшлекне ныгыту һәм яңа элемтәләр булдыру хакында сөйләштеләр. Икътисад өлкәсендә үсешкә ирешергә телибез икән, мәгълүмат ашада берләшергә кирәк диләр. Безнең бүген инде менә сөйләшүнең төп максаты уртак тел табып, уртак тел сөйләшү. Ничек аралашуны оештырырга һәм киләчәктә дә аралашып бергә эшләргә. Әлбәттә инде беренче мәдәни бара, аның артыннан икътисад бара. Икътисад иң төплесе, иң кирәк. Безгә бит инде
керек инвестициялар. Форумга Түркия, Германия, Тунис, Гарәп әмирлекләре, Иран, Ирактан да хәбәрчеләр килгән. Чит ил журналистлары өчен Казан буенча экскурсия уздырачаклар. Алар шулай ук Иннополисны, борынгы Болгарны, Зия утрау шәһәрчегендә күрәчәк. Инзилә Хөсәенова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанга Мәскәү һәм бөтен Россия патриархы Кирилл килде. Аэропортта аны республика рәисе Рөстәм Миңнеханов, митрополит Кирилл һәм башка җитәкчеләр каршы алды. Иртәгә патриарх ратушада узачак Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеменең пленар утырышында катнашачак. Шулай ук ул ширкәүләрне һәм республикадагы тарихи урыннарны караячак. Казан Изге Ана соборында литургия үткәрәчәк. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов белән аерым очрашулары да планга кертелгән. Спасибо вам большое. Обеспечил погоду. Спасибо вам большое. Сегодня наблюдает атмосфера замечательная на татарстанской земле. Спасибо большое. Киләсе елга Россиядән гарәп илләренә чыгарыла торган хәләл продукцияның күләме 50 миллион долларга җитәргә мөмкин. Быел ул 41 миллион тирәсе булачак. 4тән 1 өлешкә арттыру турында Россия ислам дөньясы халыкара икътисади форумында сөйләштеләр. Монда хәләл индустрияны җәелдерү, аңа тәргеш бирүче һәм кымаучау ясаучы шартлар турында сүз бара. Бүген хәләл ул азык-төлек кенә түгел, көнкүреш, гигиена товарлары, косметика, дарулар, кием салымда. Алар билгеле бер дәүләт стандартларына туры килергә тиеш. Ислам илләрендә бу өлкәдә сораулар юк, ә Россия күп милләтле дәүләт. Бездә 20 миллион мөселман яши. Экспорт мәсьәләсенә килгәндә сыйфаты туры килсен өчен бердәм сертификация булдыру зарур ди форумда катнашучылар. Әлегә ул төрле илләрдә төрлечә оештырылган. Әйтик, Азәрбайҗан җитештерүчеләре Россия һәм мөселман илләре белән хезмәттәшлек итәргә әзер дип белдерә. Узган елда хәләл продукцияны сертификацияләү буенча 8 милли стандарт булдырылган. Быел тагын икенешләргә җыйналар. Шит илгә безнең экспортерларга кирер өчен алар сертификация узырга тиешләр. Шул органда кемнең бар аккредитация менә бу шит илләрдә. Шуның өчен менә безнең международный центрның бар аккредитациялары Сәүдия Арабстанда, Эмиратларда, Бөтен залив дәүләтләрдә, шулай ук Таиландта, Сингапурда, иншалла бер айдан без көтәбез делегацию аудиторов, Джаким дигән оешма, департамент исламского развития Малайзии и өметләнәбез уңышлы гына аудитларны уздырырга. Россия ислам дөньясы Казан форум халыкара икътисади форумы барышында Рөстәм Миңнеханов берничә эшлекле очрашу үткәрде. Анда сәүдә, икътисади, мәдәни элемтәләрне ныгыту турында фикер алыштылар. Мы очень хотим работать с Пакистаном. Рөстәм Миңнеханов Пакистанның сәүдә министры белән төбәкләр арасындагы хезмәттәшлекне үстерү турында сөйләште. Сәүдә, икътисади, мәгариф, туризм һәм мәдәният өлкәсендә дә эшчәнлекне киңрәк алып барырга кирәк ди ул. Шулай ук Пакистанга вертолет, йөк машиналары, нефть химиясе товарлары җибәрү мәсьәләсе карала. Также идет наше взаимодействие в рамках Шанхайской организации сотрудничества. Also we do cooperate with the Shanghai Cooperation Agreement. Мы очень хотим работать с Пакистаном. Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстан премьер-министры урынбасары белән дә очрашып сөйләште. Татарстан рәисе сүзләренчә, Үзбәкстан хәзер безнең төп икътисади партнерыбыз булып санала. Товар әйләнеше арта, һәр даим үзара сәфәрләр оештырыла. Те вопросы, которые перед нами были поставлены, они все и по Резаку, и по Черчику решаются, есть новые направления. Төбәкләр арасында эшлекле элемтәләр генә түгел, мәдәни хезмәттәшлек тә ныгый. Татарстанда хәзер 9 меңгә якын үзбәк яши. Без халыкларыбызның ни дәрәҗәдә охшаш булуына анализ ясадык һәм кооперация дәрәҗәсендә генә түгел, башка өлкәләрдә дә хезмәттәшлекне җәелдерә алабыз дигән фикергә килдек. Түркменстан белән хезмәттәшлекне ныгыту хакында Марат Хиснуллин транспорт һәм коммуникацияләр агентлыгы генераль директоры Мамедхан Чакыев белән фикер алышты. Очрашуда Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Алар Россия белән Түркменстанның ике яклы хезмәттәшлекне ныгыту югары дәрәҗәдә саклана дип искәрттеләр. Хәзер без диңгез, тимер юл транспорты инфраструктурасы проект документларын булдыру юнәлешендә эшлибез. Автомобиль юлларын җәелдерү турында да килешү әзерләнә. Каких направлений работаем? Автомобильная тематика, нефтяная тематика, по судостроению есть. Как раз вот коллеги тоже здесь, я думаю, будем сближать позиции. Монда эшлекле очрашулар һәм килешүләр әле форум барышында дәвам итәчәк. Шулпан Касыймова, Рүзәр Шәрипов, Яңа Гасыр каналы.
Qozan forumның ролі һәм әһәмияте турында онда катнашучылар безнең каналга биргән интервьюларында билгеләп үтә. Речь идет об очень устойчивых тенденциях. Тотрыклы тенденциялар турында сүз бара. Тышкы сәясәт, икътисад, хәрби стратегик өлкәдә Россия юнәлешен үзгәртте. Баштарак без көнбатышка йөз тотсак, хәзер партнерлыкны көнчыгыш ислам дәүләтләрендә күрәбез. И по экономическим. Много говорилось о культурном таком сотрудничестве, языковом. Мәдәни хезмәттәшлек турында да сөйләштек. Хәзер бу аеруча мөһим. Студентлар, аспирантлар алмашу булырга тиеш. Бер-беребезнең мәдәниятен, илләрен яхшы белү кирәк. Без шуның өчен җыелыштык та бит. Буыннар үзара хезмәттәшлекне югалтмасыннар өчен бүгеннән тырышып эшләү зарур. И именно вот такое цивилизационное, ценностное партнерство. Һәм нәкъ шундый үзара аңлашуга корылган мөнәсәбәтләр Россия һәм ислам дәүләтләре арасындагы багланышларның нигезе булып тора. Между Россией и исламским миром. Большие перспективы сотрудничества. Хезмәттәшлекнең киләчәге яхшы буласына шик юк. Нәкъ менә әлеге форум багланышлар өчен нигез булып тора. Санкт-Петербургның югары икътисад мәктәбе базасында Малайзия технология университеты белән килешү имзалануы шуның ачык мисалы. Высшего образования Малайзии. Очень активизировали нашу международную деятельность, помогаем членам нашей ассоциации. Халыкара эшмәкәрлек активлашты. Берлек әгъзаларына товарларын сатырга ярдәм итәбез. Мөселман эшмәкәрләренә параллель импорт оештырырга булыштык. Монда безгә Урта Азия илләре, Төркия ярдәмгә килде. Шулай ук товарларны Кытай аша да алып кайтабыз. Надо отдать должное Казани. Казанның дәрәҗәсе турында әйтми кала алмыйм. Оештыру искиткеч. Мин Казан форумда инде 3нче ел катнашам һәм һәр ел аның кызыклырак үтүенә, делегатларның да активрак була баруына инанам. Мөслимә бүген гаилә учагын саклап, балалар үстереп плита янында торучы хуҗабикә генә түгел, алар бизнес хуҗасы да. Әйтик, Казан форумга килүче ханымнарның кайсыдыр гаджетлар җитештерә, шәхси мәктәп яки балалар бакчалары ача, җитәкче урыннарда эшли. Булар хакында форумда беренче тапкыр оештырылган хатын-кызлар очрашуларында сөйләштеләр. Аны үткәрергә Татарстан Дәүләт Советының хатын-кыз депутатлары мәрхәмәт берләшмәсе тәкъдим иткән була. Ә менә очрашуны Бәхрәйн гүзәле Элвин Абдулла Хәлифә алып барды. Туташ ханымнарны сәламләргә Рөстәм Миңнеханов белән Марат Хөснуллин да килде. Рания Абдрахманова репортажы. Быелгы Казан форумны меңләгән чәчәк һәм шул кадәр гүзәл затлар бизим. Беренче тапкыр халыкара чарада хатын-кызлар темасына аерым игътибар бирелә. Әлеге секцияләрдә дөньяның 27 иленнән җыелган ханымнар катнаша һәм форумның икътисади булуын исәпкә алып, алар эшмәкәр генә түгел, ана да, гаилә учагын саклаучы да, илһамландыручы да. Бу гүзәл затларны күргәч, ислам дөньясында хатын-кызлар турындагы стереотиплар югала. Башларында яулык, күзләрендә ялкын, үзләре бизнес хуҗалары. Альбина Насырова шәхси балалар бакчалары һәм мәктәпләр тота. Чираттагысын быел Дубайда ачырга җыена. Форум барышында әмирлектә үзенә ярдәм итерлек хезмәттәшләр дә тапкан. Ул беренче балалар бакчасы, мультилингваль балалар бакчасы Дубайда булачак. Анда рус теле, татар теле, инглиз телендә балалар белем алачаклар. Һәм инде менә шундый форумнар, шундый конференцияларда катнашу бу бик мөһим безгә хатын-кызларга. Чөнки без биредә дөнья күләмендә уйларга, глобаль уйларга өйрәнәбез. Һәм менә монда Дубайдан килгән ханымнар белән таныштык. Алар да бик ачык кабул иттеләр бу хәбәрне. Без сезгә ярдәм итәчәк, без килегез, безгә төрле программалы балалар бакчалары кирәк, безнең шәһәребездә, безнең илебездә диделәр. Хатын-кызлар катнашында узган беренче очрашу эшмәкәрлеккә багышланды. Мөселман хатынына гаилә белән бизнес арасындагы тигезлекне ничек сакларга? Малайзиядан Азураида Шаһадан хәләл медицина буенча тынычландыра торган медитация алымы тәкъдим итә. Мин төрле юнәлешләрдә эшлим, аерым алганда хатын-кызлар өчен медитация алымы уйлап таптым. Шуны тәкъдим итәм. Ул психология принципларына нигезләнә. Малайзиядә мондый алымнар популяр. Утырыш залында буш урын калдырмаган тагын бер очрашу матурлык индустриясендә эшләүче хатын-кызлар өчен иде. Шәригать стандартлары буенча матурлык турындагы әңгәмәне Бәхрәйннән 2022 елгы галәм гүзәле Эвлин Абдулла Хәлифә алып барды. Мне близка, конечно, эта тема, так как я, в принципе... Матурлык темасы миңа бик якын, чөнки минем әти Бәхрәйн кешесе, әнием рус милләтеннән. Мондый форумда катнашу кызык, мөселманнарның нинди матур булулары турында бөтен дөньяда белүләрен телим. Бу сессиядә хәләл косметика, матурлык хезмәте, хәләл фитнес,
мөселман хатын-кызлары өчен ял кебек темаларга сөйләштеләр. Бүген хәләл стандартлар буенча үз-үзеңне карау, матурлау мөмкинлекләре арта диләр. Бик күп хатын-кызлар хәләл бизнеста эшлибез, бит инде үзебез дә мөселман, шуңарга үзебезгә без хәләл продуктларны, үзебезгә хәләл косметикаларны сойлап алабыз. Чөнки хәләл косметика ул бит инде бары күбрәк натуральный, инде бары безопасныйрак хәләл косметика. Шуңарга без андый продуктларны сойлыйбыз үзебез. Кунаклар арасында эшмәкәрләр генә түгел, дәүләт эшлеклеләре дә бар. Әйтик, Камбоджада хатын-кызлар эшләре буенча министрлык эшли. Алар җинесләр арасындагы тигезлек, хатын-кызларның хокукын яклау, халыкара хезмәттәшлек белән шөгыльләнә. Thank you so much for the question. Мен монда Татарстан һәм Россиянең башка төбәкләрендә яшәүче хатын-кызлар белән элемтәләр булдырырга, танышырга килдем. Хатын-кызлар карашы дип аталган бу очрашулар сериясын Татарстан Дәүләт Советы хатын-кыз депутатларының Мәрхәмәт, Милосердие берләшмәсе оештыра. Мондагы бүген хатын-кызлар, мондагы ханымнар үзләренең тәҗрибәләре белән пайлашалар. Алар аны ничек эшләгәннәр. Һәм инде менә яшь үсеп килә торган хатын-кызларга әле менә икътисад эшендә, эшмәкәрлек кысаларында эшләрен башлаган гына ханымнарга менә аларның тәҗрибәләре файдалы булса, без бик шат булыр идек. Мондый омтылышны Татарстан рәисе дә хуплый, ул бүген хатын-кызлар секцияләре эше белән дә аерым танышты. Россиянең мөселман илләре белән мөнәсәбәтләре үсеше һичшиксез хатын-кызлар җитәкләгән оешмалар белән хезмәттәшлекне дә күз уңында тота. Бу юнәлештә сезнең мөмкинлекләр зур. Наш форум стал в 10 раз красивее после того, как вы появились, и вы являетесь большим достоянием исламского мира. И вот так как вы одеты, такие вы энтузиасты, мы на самом деле аплодируем вам. И сегодня роль женщина, мать, конечно, в первую очередь, но сегодня женщины активные бизнесмены, политики. Гомумән сессияләрдә катнашучы һәр гүзәл зат халыкара форумны хезмәттәшлек җепләре булдырыр өчен бик уңышлы урын дип саный. Минем максат мөселман дөньясындагы хатын-кызларның бәйсезлеге юнәлешендә эшләү. Минем оешма инвестициялар җәлеп итү белән шөгыльләнә. Шул исәптән хатын-кызлар бизнесында да. I'm here, I attend this, I am the volunteer. Казан форумында мин үземне волонтер кебек хис итәм. Монда мөселман дөньясында билгеле танылган башка хатын-кызлар белән танышырга, хезмәттәшлек өчен партнерлар табырга килдем. Очрашуларда шулай ук мөселман хатын-кызлар өчен спорт киемнәре, бизнес өчен үсеш мөмкинлекләре, мөселман модасы турында да сөйләштеләр. Көн дәвамында 9 килешү төзелде. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Без Бәхрәйннең 2022 елгы галәм гүзәле Эвлин Абдулла Хәлифә белән аерымда сөйләшергә өлгердек. Аның Татарстан һәм халыкара форум турындагы фикерләре белән Рания Абдрахманова кызыксынды. Исәнмесез, Эвлин, халыкара икътисади форум кысаларында хатын-кызларга багышланган секцияләр беренче тапкыр эшли. Сезнеңчә, мондый секциялар, мондый очрашулар нәрсәсе белән әһәмиятле? По моему мнению, это очень важно, потому что... Минемчә, бу бик мөһим. Минем матурлык бәйгесендә катнашырга нәкъ менә гарәп көнчыгыш кызлары илһамландырды. Алар турында халыкара аренада күбрәк белсеннәр иде. Чөнки көнчыгыш хатын-кызлары элекеге чордагыча яши дигән күз аллаулар бар. Әмма бу алай түгел. Без заманча, без эшлекле, без һәр вакыт үсештә. Шуңа мондый форумда очраша алуыбызга шатмын. Сез Казанда беренче тапкырмы? Татарстан башкаласы ничек сезгә? Я была здесь лет 7-8 назад на школьной поездке. Мин монда 7-8 ел элек мәктәптән сыйныфташларым белән килгән идем. Ниндидер таулар, тарихи урыннарны карарга барганны хәтерлим. Анда безгә теләк-теләргә куштылар. Минем теләк менә тормышка ашты. Мин кабат монда. Димәк, Казанга тагын бер кат килергә хыялланган идегез? Вернуться сюда, да. Кабат килергә теләдем. Бу юлы әле күп нәрсә күрергә өлгермәдем, әмма җирле халыкның кунакчыллыгына сокланам. Ничек дип уйлыйсыз, Татарстан Россия өчен ислам дөньясында нинди мәгънәгә ия? Считаю, и это прекрасное место именно для укрепления российско-мусульманских стран. Татарстан Россия белән мөселман илләре арасындагы элемтәләрне ныгыту өчен уңышлы мәйдан булып тора дип саныйм. Бу бер яктан Россия, икенче яктан мөселман төбәге. Мин монда үземне идәге кебек хис итәм. Китәсе дә килми. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт сезгә, Эвлин.
Бүген Башкалада Кремль балкышы деген медиа сәнгать фестивале ачылды. Казан Кремль территориясендәге биналарның диварлары янып тора торган инсталляциялар белән бизәлгән. Һәр берсе һәйкәлнең тарихын һәм архитектура үзенчәлекләрен чагылдыра. Мондый тамаша Башкала кунакларын аеруча Россия Ислам дөньясы Казан форум 2023 халыкара икътисади форумында катнашучыларына җәлеп итә. Көндез төрле сессия очрашуларда катнашсалар, кичен Казанның матурлыгы белән хозурланалар. Фестиваль 20 майга кадәр дәвам итәчәк. Мультимедияле тамашаны кичке 8 яртыдан 11-гә кадәр күрергә мөмкин. Пәнҗешәмбе көн шундый вакыйгалар белән истә калыр. Хәзер рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүматны Эльвина Насыйбуллина җиткерер. Исән-имин булыгыз. Лучше синица в руках, чем журавля в небе. Зачем выбирать? Держи журавля. Центрофинанс объявляет суперакцию. Оформи заем до 30 июня и участвуй в розыгрыше полностью беспроцентных займов. Ты не ослышался. Центрофинанс подарит бесплатные на всю жизнь займы. Хочешь узнать, как получить? Приходи в офисы Центрофинанс. Добро пожаловать на борт премиальных внедорожников Exit VX. Только в мае в Exit-центре РРТ с выгодой до 1 миллиона рублей. Пройдите тест-драйв в Exit-центре РРТ на Чуйкова 54Б. Подробности по телефону 207 2080. Безнең телеканал өчен генә ясалган фантазияле штампланган чылбырлар һәм беләзекләр, лимон һәм кызыл төстәге алтын, чын патша бике өчен бизәнү әйберләре. Bunlarның төрле формалары сезнең шәхесегезне ассызыклаячак. Нефертити коллекциясендәге чылбырлар һәм беләзекләр матурлык һәм нәзакәтлелек символы булып тора. Ювелирочка телеканалын операторлар шелтәрендә карагыз. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Для борьбы с вредителями Алатар быстро действует и долго защищает. Алатар. Центр списания долгов «Идель» 8 93 93 100 100. Кадерле тамашачылар, 26 майда Татарстанның ат казанган артисты Минвали Габдуллинның юбилей кичәсенә чакырабыз. Программада коллегалар һәм дуслар котлавы, шулай ук санаулы кишләр спектакле. Юбилейга рәхим итегез. Билетлар сатуда 16 яшьтән өлкәннәр өчен. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда җылы һәм коры һава торышы урнашты. Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Данил Мастер компаниясендә язгы бүләкләр дәвам итә. Үзегез теләгән корпус җиһазына 20% ташлама белән заказ бирә аласыз. Ашыгыгыз. Акция бары тик май азагына кадәр гамәлдә. Белешмәләр өчен телефон 267 166. Яндекс Погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш Бөгелмә Баулы Азнакайда алмашынучан болытлы һава, явым-төшем ихтималы зур түгел. Температура көндез якынча 16 градус җылы, төнлә 8 градуска кадәр җылы. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама Яршаллы Алабугада шулай ук алмашынучан болытлы һава, көндез 19 градуска кадәр җылы, төнлә уртача температура +8 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида болытлы һава, көндез температура уртача +17 градус, төнлә 7 градуска кадәр җылы. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта болытлы һава, явым-төшем көтелми, көндез якынча 21 градус җылы, төнлә монда да уртача температура +7 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар буа Чүпрәледә явым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез уртача температура 24 градус җылы, төнлә 11 градуска кадәр җылы. Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук болытлы һава, көндез уртача температура 20 градус җылы, төнлә +8 градус. Шимбә температура фоны күтәреләчәк дип фаразлый синоптиклар. Явым-төшем ихтималы зур түгел. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә.
Банк Аверс предлагает комплексное расчетно-кассовое обслуживание бизнеса, надежность проведения операций, онлайн-резервирование счета в течение 20 минут, открытие расчетного счета бесплатно, доступ к современным дистанционным сервисам, профессиональное сопровождение внешнеэкономической деятельности. Банк Аверс – надежный партнер для вашего бизнеса. Как в сказке «Озеро у дома». Зеленый сказочный бульвар. Моя мечта – не оторваться. Хочу квартиру в Алтын-Яр. Покупая квартиру сейчас, получаете скидку до 700 тысяч рублей. 216 68 68. Октош Инвестрой махсуслашкан төзүче компания. Урта Кобан яры буенда Алтын Яр яңа торак комплексын тәкъдим итә. Күлгә хозурланырга мөмкинлек бирүче манзара, фатирларның уйлап эшләнгән планировкасы, ландшафт дизайны белән башкарылган ишек аллары. Май айында сатып алучыларга 700 мең ташлама бүләккә. Белешмәләр өчен телефон 8 843 216 68 68. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава явым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез 23 градуска кадәр җылы, төнлә уртача температура +10 градус. Җил төньяк көнчыгыштан, атмосфера басымы төркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 32%. Җирнең магнит кырытыныш Санчи бүтән организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыруларын, хроник авыруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган, юкка гына аны Кытай медицинаның хәзинәсе димиләр. 19-20 май Farmland аптекаларында Санчига 20% ташлама. Телефон 8-927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. Бүгенге менә шулар. Студияда Эльвина Насыбуллина иде. Сау-сәламәт булыгыз.